Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Хөрмәтле дин кардәшләр, менә бүген инде безнең Рамазан шәриф аебызның 8 көне дә үтеп китте. Аллаһның рәхмәте белән шушы безнең рәхмәт көннәребез үтеп, әкрен генә инде икенче 10 көненә якынаябыз. Шушы Рамазан аебызда без тагын да күңел белән, калб белән, ихласлык белән мәчетләргә йөрү, ифтарларга катнашу, бер-беребезгә кунакка барып, хөрмәт белән бер-беребезне кунакка чакырып, ифтар мәҗлесләрен оештырып, гаилә, туганнар белән бердәмлекне уртаклашабыз. Һәм дә инде үзебезнең шушы татар милләтендәге булган элек-электән шушы гореф-гадәтләребез белән арабыздагы булган мәҗлисләр, арабыздагы танышу һәм тату тору гореф-гадәтләребезне без бүгенге көндә дә дәвам итәргә тырышабыз. Һәм дә бик сөенечле хәл бүгенге көнгә карап, шушы безнең динебезне алга алып баручы, алдагы рәтләрдә басып торган безнең егетләр, кызлар, яшь үсмерләр һәм дә алар инде бердәм шушылай Рамазан шәриф айларында хөрмәтләп ифтар мәҗлесләренә күбрәк катнашырга тотындылар. Берничә ел элек карасак, 15-20 ел элек безнең арабызда олы кешеләрдән күп иде. Хәзерге инде вакытта тәравих намазларында, ифтар мәҗлесендә көннән-көн арта яшьләребез. Бу да инде сөенеч хәл. Аллага шөкер. Һәм шушыңа күрә дә шушы безнең динебезне алга алып баручы ул бик тә мөһим әйбер. Үзебезнең булган белемебезне, булган үзебезнең шушы гадәтләребезне, булган үзебез арабыздагы шушы үзебезнең һидаят һәм калган гыйлемебезне яшьләргә тапшыра алабыз. Аллага шөкер, шушы коммунизм вакытлары да үтеп китте. Бүгенге көндә ап-ачык без динебезне тота алабыз, ап-ачык динебез турында сөйли алабыз. Бу да бик зур сөенеч хәлләрдән. Шушыңа күрә дә инде бик зур шатлык белән барча шушы яшьләргә, олы кешеләргә, ифтар мәҗлесенә катнашучы безнең кардәшләребезгә зур рәхмәтләр әйтәсе килә. Һәм шушы ифтар мәҗлесләрен дәвам булсын диеп, үзләренең эшләгән акчаларыннан, кәсепләреннән шушы мәҗлесләрне оештыру кешеләргә дә, кешеләргә Аллаһ Тәгалә әҗер савапларын насыйп әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле көн. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бүген безнең 5-нче ифтар. Менә ул монда инде без җыелабыз 10 ел. Бу Московский муфтият. Бик монда жаратып киләбез. Бу бер генә җир бөтен Мәскәүдә, кайда вәгазьләр, сөйләшүләр татар телендә. Бүген безнең максат, без ел саен бер ифтарга җыябыз тюркский халыкларны и башкорт яшьләрне. Безнең бөтен оешмалар менә штаб татарда, табиб оешмасы, студентлар, генераллар, геройлар, барсы да татар, башкир белән без бергәләп. Шулай иттереп, шуңар бүген инде максат шундый, шул яшьләр башкортларны без җыябыз. Аны аннан соң без җылга бер-ике тапкыр аларны аерым җыябыз әле. Бөтен оешмалар бергә, но аларны аерым җыябыз. Менә шуңар бүген тюркский халыклар бит менә без алар белән сөйләшәбез. Менә кумык, карачаевец. Менә күбесе аларның телләре гел бергәбез. Телләре бер, без аларны аңлайбыз. Менә бер 100 елдан, 150 елдан интеграция диләр. Менә шул нәрсә Мәскәүдә булачак. Шуңар без Мәскәүдә үзебезнең крида шул тюркский халыкларны җыябыз, оештырабыз, бергәләштерәбез и дуслаштырабыз. Быел бу ураза ае булды инде менә 3-нче ел, әзрәк мәшәкатьлерәк вакытлар безнең илгә. Но менә шулның мәшәкатьле котлаулырак булгач, менә бу уразаның мәгәнәсе, иштәлеге, фикере ничектер икенчелей. Менә бу бит, бу безнең ураза ае, безне ул бергәләштерә менә. бергәләштерә. Без бергә ифтар үткәрәбез, бергә дога укыйбыз, бергә кич белән җыелабыз. Шул безне инде менә шул авыр димибез инде, шул катлаулы вакытларда бик аның тәэсире ныграк. Алла бирсә, икенче ифтарга инде бу мәшәкатьле безнең вакытлар бетер. Барыгызга да яхшы сәламәтлек, әбиләрне, бабайларны игътибар аларга кирәк, менә яшьләрне шуңар без гел әйтеп торабыз шуларга инде. Шулай иттереп, тыныч илләр булсын, яхшы безнең кәефләр, эшләр, сәламәтлекләр. Барыгызны да шул ураза айы белән тәбрик итәбез. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Поздравляю со священным месяцем Рамадан, муслим, я принявший ислам, 2019 год. 2019 год только в Кизляре из Дагестана я принимал ислам, а сейчас нахожусь в Москве, муфтия, Пролетарский район, Крестьянская застава. Хороший праздник, один из 5 сопов ислама. Всех мусульман, верующих в исламе, поздравляю братьев своих мусульман и сестер, истинно искренне верующих в исламе, смиренных, с любовью ради довольства Аллаха. Да благословит его Аллах и приветствует, саляваху, валейкум салям, нашего пророка, самого любимого, Ахмада Мухаммада, он же, саляваху салям. И поздравить со священным местом всех мусульман в исламе. Альхамдулилля, альхамдулилля, с праздником, с благословенным мусульманским. И чтобы ислам распространялся по всему миру чаще с любовью, ради довольства Аллаха, Ар-Рахмани Ар-Рахим, Господа миров, во имя Аллаха, милостивого, милосердного. Муслим, вот священный Куран у меня в руках, вот слово Аллах на арабском, и еще слово Мухаммад на арабском также. Вот как в книге в священном Куране, вот тафсиры там этот. Люблю всех ради Аллаха, поздравляю, в ожидании намазов пятикратного, вот, фарт и сунни. Альхамдулилля, все хорошо, удачи. Ассаламу алейкум, рахматуллах, рахматуллах, ва баракатуху. Барыбер мусульманство обязательно кирәк инде ул, да? Безнең татар тел, шул инде мусульманство, ансы алар бергә. Шулар менә без монда инде бер 10 ел җыелабыз, 2-3 тапкыр җылга җыелабыз, беренче намазлар үткәрәбез. И безнең инде менә все-таки без менә рәхмәт менә бу мондагы хәзрәтләргә, алар безгә киләләр, без монда киләбез. И безнең ел саен менә йөзләгән кешеләр намаз укый башлый. Безнең йөзләгән кешеләр ифтар, значит, нитәләр инде, тоже ифтарга йөри башлыйлар. Шулар менә зур рәхмәт. Шалтыратыгыз әбиләргә, бабайларга, әти-әниләргә, сәламәтлекләрен белегез, күчтәнәч бирегез, хәлләрен белегез. Менә шулай иттереп, яхшы сәламәтлек, яхшы тыныч гомерләр безгә, барыбызга да, безнең догаларны Алла Тәгалә кабул итсен. Рәхмәт.